Гомер йомгағын сүтелеп, қойыларға юллар алды. Житем дейіп мені үгірдім, яшілігім артта қалды. Гомер йомгағын сүтеп, яшау юлларын өтем. Өткенлерге шүкір етем, яқшыға үміт етем. Гомер йомгағын сүтеп, яшау юлларын өтем. Өткенлерге шүкір етем, яқшыға үміт етем. Кіші ғымры имарланған йымғақ, барлық yollar шында уралған. Сүтә генә біліп була, кімге нинди язмыш юралған. Буа районының Исәк ауылы қызы Рауза Закированың ғымыр йымғағы шактый тыгыз. Яші дә әжәл көннәшірлік, йөзні қуып келе, әлі хәтірі дәйбет. Мен енді әр күнді ойлайым қазір. Мен айтам бүгінде білмейм, яшап олар ма, жоқ мандадым, ойлап жараймын. Қойсын уақытта яшанатаға. Әмінді қазір ерік телевизорға түсіра деген. Әймейді ешесі ері, олшы өлмейсі ені шықтағым. Тұрыстам өлмеске. Шояр тушан да булып шықты әлі Рауза апа. Күрәсін ұзын тұрмыш юлын өтер үшін әне кішіге жыр тілі булырға да керек. Әне кіші күбірәк баласын ішкерәк біле, күбірәк қойғырта. Біздің ғайлада шылай болды. Көп мәсәлелеріні әне біле сөйләшіп хәл қыладыр егенде. Хәл итү дигәннән Рауза апа ул яктан да тәвәккәл кеше. Яшьли дөнья гизеп чыныгып үскән. Шулай да сугыш хатирәләре, ачлыгы, ялангачлыгы белән күңеленә кирип калган. Сугыш беткән җырларда ашарга да юк, кияргә дә юк. Хәзер ирек уйларга чыга. Киендереп, bundan башына eski şan böyleten, bundan böyleten de sağır o. Bir kendi bu. Ben bunu böylemeyim. Bu şer değil. Ben tabi şer iken, bilgen iken bu değil. Eski şer değil. Zıkkıyken oğlum şer şarıstım, şer şarıstım. Şarıstım bir şantı mertebe eğitim. Şer şarıstım. Şuraya böyletim çıkarım geberdim. Yani bir şantı kendizler ol. Şer şarıstım. Bana şer şarıf. Bizimle şuşulay terbiye kılar. Birgensin seni mina, olmuran tonlarını. Jiğansın seni mina, bar gülün dolanı. Birgensin konakla, tolpılar şağımda. Balalık rahmetin, jığımda şağılar. Kadirlep üstürgen, men senin jimeşin. Uyanın gülü bakşan, aslı jin sulaşın. İndi bu jitsem de, men sina soğuymun. Көңілің назларын, көзіңнен танымын. Біздің ailenin тарихы бейленген бұрынғы заманнан бері şu Исәк мектебі тарихы білен. Чөнки біздің әненің әтisi Бірінші Бүтін Дүния соғышынан қайтқайш, Ғариф бабай бұнда оқытушы болған. Аннан соң әти білен әне де оқытушы болдылар енді. Балаларды жаратам, көңілім балаларға тартып тұрды. Şunun için okutucu buldum. Балаларны яратмаса, күңеле балаларға тартмаса, 38 ел мәктәптә эшләр иде микән Рауза апа. Әле кызы Зифаны да нәсел эшебезне дәвам итеп Казанга физматка укырга җибәрә. Әти-әни сүзе бу гаиләдә үтәлми калганы юк. 5 елдан соң Зифа Мөнир кызы Закирова дипломлы укытучы булып авылга кайта. Башка авылга китеп бармасын, кызым үземнең авылда калсын әле дип, ул тизгенә җыенып пенсиягә чыкты. Пенсиягә чыкты да инде, миңа урын бушатты инде. Бүгенге көн белән генә түгел, иртәгесе көн киләчәк белән яшәргә кирәк дип максатны кичкенә чактан ук билгеләп куярга өйрәнә Рауза. Гомер йомгагына чорналачак беренче сукмакларны әлбәттә авылында уза. Мөнир Закиров белән бер партада утырып 2нче сыйныфны тәмамлагач, тар сукмаклар зур юлларга алып чыга. Әтисе Гариф абый вафат булгач, туганы Раузаны Әстерхан шәһәренә алып китә.
Нәгыймә апасы врач. Совет хөкүмәте аны теләсә кая җибәрә. Әстерханнан соң Башкириядә эшләргә мәҗбүр итәләр. Озак сәфәргә әтисенең апасына Рауза да иярә. Уфада укытучылар әзерләүче Раффакка укырга керә. 36 елны бетердем дә авылга кайттым. Әни шул кадәр шатланды мин кайтканга. Иде бит, иң ярлысы мин генә. Ул вакыт әле Рауза апа бик яшь. Укучылары арасында хәтта аның яшьтәшләре дә бар. Шуңа да Рауза дип эндәшүчеләр дә була. Халык телендә Кишер Аксуы дип йөртелгән Күрше Аксу авылы мәктәбенә 9-10-ны барып укучылар да Рауза апа кайткач исәктә кала. Әле бер-ике елдан соң берсе хатта язган танышырга. Шулай итеп, авыл мәктәбендә укыттым, Аллага шөкер. Дәһшәтле сугыш вакытында математик Рауза Кыргызстанга китәргә мәҗбүр була. Җалалабад өлкәсендә төгәлрәге Суздак районында эшли. Ул көннәрне дә Рауза апа бүгенгедәй хәтерли. Айруча беренче дәрес күңелендә гел саклана. Рауза бабай арыйды, иптәш балайын әйтә, туздырып утырады. Бу аягын шулай куйган иде. Сыфлыем белән бардым да иң аңдагы партада ул беренче. Тегенең җылманы аягына бастым. Аягын тартып алды да яшмәде. Шуннан соң дәресемне башлап җибәрдем. Көлүче дә булмады, кушамат әйтүче дә булмады. Шуның белән бетте. Рауза апа мәктәптә сабак биргәндә булачак ире Мөнир хәрби очучы таныклыгы ала. Озак та үтми сугыш башлана. 22-нче июнь көнне иртә белән 41-нче елда инде шак кына акылдан язмадык ди. Кап-кара кырмыскалар шикелле бийек нидән самолеттан күз күрүменә хәтле немец танклары киләләр, үрмәләп. Бөтен төштә кая карасаң да шулай үрмәләп киләләр, граница буйлап киләләр ди. Көчләр тигезсезлеге аерым ачык. Самолет икенче очышта ук җиргә мәтәлә. Радис үлә, ә шартлап өлгермәгән самолеттан аягы сынган штурманны летчик коткара. Мөнир абыйның үлем белән беренче очрашуы була бу. Икенче тапкыр ул үлем белән әсир төшкәч Германия шахтасында күмер ташыганда очраша. Төшләренә авыл әнисе кереп яшәү көче алган Мөнир абый нәкъ шул вакыт туган якларыма кайтып 5 кенә ел яшәсәм дә миннән бәхетле кеше булмас иде дип теләк тели. Күрәсең теләге фәрештәләрнең икеләтә амин дигән чагына туры килгән. Мөнир абый сугыш бетеп илгә кайткач та пленда булган дип төрмәгә җибәрелми. Өченче үлеменнән аны саусызлыгы йылып кала. Хәлсез, таушалып биткән гимнастерка өстенә тишелеп биткән шинель кигән солдат 1946 елны Буа станциясенә килеп төшә. Аны ике туган энесе авылга чана белән тартып кайта. Авылга кайткачтан монда сугыш биткәчтән Мөниргә күп сөйләтмиләр. Син пленный диләр иде. Ә пленный булып күпмен уҗа күргәнне бер кеше дә белмәй иде. Әнисе янында исәеп кычкырып киткән штурман Мөнир әлбәттә тора-бара авылдашлары белән дә аңлаша. Зиханлы егет, кулыннан эш килә. Ни дисәң дә Мәскәүдә атаклы Капица дәресләрен алган малай бит ул. Исәк мәктәбендә директор булып эшли башлый. Әнисенә киленне дә озак сайламый. Балачактагы партадашы Рауза белән гаилә корып җибәрә. Үпкәләшкән чакларда бар иде. Мин китәм дип irden şile kitap bulmayı, kitmezem Allah'a şükür. Malайlarımın eşesinde de eti üstümer etileri var. Әтинең урыны әти инде, чөнки гаилә башлыгы, аннары без әби белән тордык, әтинең әнисе белән тордык. Аның әтигә мөнәсәбәте, әби дә әтине гаилә башлыгы дип таный иде. Әни дә шулай, кай вакыттан да аларның кем паритет дигәнне белгәләр, әмма ләкин инде гаилә башлыгы әти. Яшәсәң иде, иңгә терәр инде, кардәшләрне яшап күргәләр. Айлар еллар үтә, яшәргә ни җитә, туганнарың белән бергәләр. Айлар еллар үтә,
Туганнарың белән бергәләп. Мөнир абый балаларының киләчәген аталарча кайгыртса, Рауза апа эшесен дә нәсел, гаилә үрнәгендә тәрбияли. Дөресен генә әйткәндә, авыл укытучылары өчен кеше балалары юк. Барысы да аларныкы. Барлык укучылар да үз балалары кебек якын. Гомер буе күпме балага билем, тәрбия биргән Закировлар гаиләсе. Рауза апа янына әле дә укучылары кереп, рәхмәт әйтеп чыга. Рауза апа, син безне укытырга гына түгел, тормышка да өйрәттең диләр. Ана шуны Мәскәүдә укыган, эшләгән укучым әйтә, әнкәбәне күн. Әлеге рәсемдә рәхмәтле укучы бүләге. Хәер, Рауза апага рәхмәт әйтүчеләр бик күп. Миңа рәхмәт әйткән шәйми, шундый бала үстергәнсең дип. Татарстанның беренче президенты рәхмәт хаты Ирек абыйга Болгарда икмәк музее төзегән өчен бирелгән. Рауза апаның улы Ирек Закиров Татагропромстрой оешмасының генераль директоры, икътисад фәннәре кандидаты, Россиянең, Татарстанның атказанган төзүчесе. Бу дәрәҗәләргә ирешүнең асылы минемчә әти-әни үрнәге һәм дә тырышлык. Безнең семьяга бер хас сыйфат бар, ул да булса тырышлык. Может быть, тиге бик зур ничек дип әйтим, дахи кешеләр дә түгел без, ләкин без тырышабыз. Без тырышабыз, Ирек тә тырышты. Кызыл диплом белән бетерде. Сеңелем Зифа да тырыш, мин дә тырышам. Шуңа күрә ул тырышлык безгә тормышта үзенә күрә бер урын биләргә ярдәм итте. Тырышлык булсын аларда. Ала кызым, аны Ираида музыка мәктәбен бетерде. Музыкадан укытты үзенең гомере буена. Ул баянчы, әгәр сытыр җибәрсә, татарчамы, русчамы, җырлыйсың да кушылып китәсең. Җыр телле Рауза апа, тавышым да үзем кебек картайган. Шулай да сорагач кире какмыйм дип җырлап та җибәрдем. Тилигерам баганасын, саныйсым калган икән. Күз керфекләрем талганча, карыйсым калган икән. Күз керфекләрем талганча, карыйсым калган икән. Безнең гаиләдә бу җыртта тормыш өзелмәгән. Яни ялгыз гына торса да һаман бөтен уяны җыеп тора. Һәрберсеннән кайткач утыртып сораша, наны тормышың ни хәл, иреңнән канәгатьме, талашмыйсызмы, әрләшмисезме, юл бир, тыныштырыгыз, бөтен нәрсә хатын-кыздан тора, дип шулай дип нитә инде. Кич бераз капкаларга да өйрәнә башлады бу. Мин әйтәм, малайлар күрә бит, син әйтәм болай капкалап җирсәң дип. Хәзер бер вакытны шушыннан тәрәзәдән карыйм. Әңгер-меңгер булып килә, Мөнир мәктәптән чыгып килә. Чыгып качасы бер жары. Кара-каршы чыгышабыз. Тешләргә инде. Бunda ат Мөнир килә бит. Менә шушыны ачтым да, менә бу ачыла. Шуны хаташы. Шунда төштем дә утырдым. Зифа да өйдә. Зифа бар. Хәзер килеп керде. Менә диварга шунда диванга утырды. Әнкәң кая? Bilmem ne fayda. Ol kendi keş kılıkta kilo buladı. Boğazdan kilo koyarlar ya. Öyle. Ben elim kilo kaldırmıyorlar ya. Oynayıp oturam şuşundaydı arasında. Bu kılıp vakit geçse ama öyle indim. Tavuşatı bitti kılıp vakitte kilo. Ben şuşundan çıktım da şunda. Ben elimden karavat şunda yattım. Kilo bitketten kılıp bitende yağıl bilekli. Biz kebik tenleri kirip yattı şunda. Yaklığı sağlaşıp yattım. Bir sürü yaşmadım. Şulay yakladık da işte böyle okutırga kirdik. Bir narsa da bulmadı. Erlaşmadık da neyse şuna bitti. Şunda yatlarda bula tırmış bulgaç. Авылга аң билем китерүче, әхлаклылык үрнәге күрсәтүче Мөнир абый белән Рауза апаның балалары бер кайчанда йөзләренә кызыллык китермәде. Закировлар гаиләсен исәклеләр бик хөрмәт итә. Авыл картлары намазга барган сайын Ирек абыйга мәчет төзеткән өчен дуга кылам. Рауза апа бахытлы диләр. Аллаһның рәхмәте жаусын.
Şuşa tırmışqa, şuşa kişilerge, şuşalarga, hamısına da. Шешләренә кырау кунган, йөзләренә җыерчык, ләкин аның киләчәккә ышанычы сүнмәгән. Тормыш йомгагының җепләре дә өмет кебек актан үрелгән. Күзләреңдә синең гомер агырышлары, балам диеп безне назлайсың. Киңәш сорап әгәр килсәгән кәйсиңа, ни кылсак та безне аңлайсың. Сабыр канатларын бергән сиңа Ходай, тормыш сукмакларын үткәндә. Ясын иде шулай гомерләрдә бергә, бәхетләргә сөенеп яшәргә.